إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد barcha alamlarni, barcha mahluqotlarni yo'qdan bor qilib, tarbiyalab, ne'matlantirib turishi, birdan-bir g'iybatga loyiqli bo'lgan zot Robbimiz Alloh taolaga maqtovlarimiz, rahmat, shukrlarimiz, hamd va sanolarimiz bo'lsin. Alamlarga Allohning ulug' rahmati bizning uchun eng xayrli o'rnak bo'lgan Allohning so'zi kitobi Qur'onni qabul etib, bizga uni tukmishashmi yetkazgan o'zining o'rnagida, turmush misolida shul kitob bo'yicha, Allohning so'zi bo'yicha nechik yasharga kerak ekanligini ko'rsatib qoldirgan suyukli rasulimizga Muhammad sallallohu alayhi vasallamga Allohning salomlari, salovatlari, xayr duolari erishib tursin. Shuloq uning oilasina, uning sahobalarına ham anga iyargan barcha iymon iyalari, barcha mu'min musulmonlarga da salam, eminlik, Allohning rahmati ham barakati bo'lsin. Muhtaram aziz din qardoshlarım, Ramazon oyining so'nggi 10 kunina yaqinlashamiz. Bugun endi 19-kuni, ertaga 20-si bo'la inshaalloh. Urush aytganda finishniya premayaga yetamiz. Odatda sportchilar finishniya premayaga yetsalar, tezliklarini orttiralar, tag'inda nig'roq tirishalar. Bizda qizg'anish so'nggi kunlarda bigrakda kirisi sezila. Alla kunlar bik issiq bo'ldi. Alla qardoshlarimiz avullarga pishanjiyaga ketdi. Bilmim, nishlabdir tarovihlarda da, iftorlarda da qardoshlarımızning soni kemi. Jamoat Ramazon oyi ol keta. Tag'in 10 kun sezilmida tez o'tashak. Ammo agar biz bu muborak oydan gunohlarimiz g'afu etilgan holda, gunohlarimizdan kechirilgan holda, jahannam g'azobidan qutulgan holda shiga olmasak, ni qayg'i, ni hasrat ham, ni o'kinish bizga. Naq mana shu oldagi 10 kun hasratga tushmas uchun bek o'tishli bir fursat, mumkinchilik. Payg'ambarlik vazifasi yuklangancha bir necha yil oldin Allohning elchisine Ramazon oyында o'zigina yolg'iz qolu ko'nglina solinib, anga yolg'izi qolu ishi boshladi. Ol Hira tog'una yuri boshladi. Shunda ol uyina qaytirga tilagi uyangancha xatli, xayrli ishlar ishlab, tunlarin Allohga g'iybatga o'tkardi. Bu ishi aning bir necha tun bo'la edi. G'iratda ol o'zi bilan kerak yaroqlar, oziq-tuliklarini olib ketaydi de, anları xotini Hadisha yanına qaytib, kelasi martaba yolg'izi qolu uchun o'zina tag'in barliq kerak aybirlarini olib ketaydi. Muhammad sallallohu alayhi va sallamning aqli, hamjoni payg'ambarlik vazifasin ustuna olirga, Robbisining so'zini qabul etirga azir bo'lsin uchun Alloh taolo uning ko'nglin kishilar yonidan yiroqroq ketib, dunyo mashaqqatlaridan arınuvun tiladi. Onun bütün ruhi kişi hem uylari, galamlarını bar itüşüge yönelsin için, ol galam bilen o'zigina qolirga teyish edi. Allah'ın elchisi o'rnashgan tov quvishlig'i, fikrlar,
һәм уйлар өчен бик кулай урын иде. Ул тау куышлыгыннан караганда бары тик Аллаһка иелеп куркудан катып калган тауларны гына, саф күк йөзен генә күрәсең. Күзең үткен булса, Мәккәне дә күрергә мөмкин. Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламның пәйгамбәр булганчы гыйбадәте шул Аллаһ Тәгалә бар иткән нәрсәләргә карап күзәтүеннән, Аллаһ Тәгалә генә бу бөтен нәрсәне бар итеп күзәтеп, тәрбияләп торырга мөмкин. Аның гына көче куәте бар нәрсәгә җитә дигән уйлануларыннан гыйбарәт иде. Пәйгамбәребезнең сөннәтеннән Рамазан айының соңгы 10 көнендә иғтикаф кылу. Гыйбарәт кылу максаты белән мәчеттән чыкмыйча ялгызың булу. Мондый үзең генә калып гыйбарәт кылу төре һәр мөселманга да җитәкче булсын, галим булсын, гади эшче булсын, барысыбызга да файдалы һәм кирәкле. Һәрберебез ара-тирә җаннарыбызны әшәкелектән чистартып торырга, үзебезне бәяләргә, үзебезнең кылган эшләребезгә нәтиҗәләр ясарга һәм үзебезне Коръән һәм сөннәт нигезендә төзәтергә, кыямәт көнендә бездән сорау алганчы үзебезнең җаннарыбыздан сорау алырга һәрберебез мохтаҗ. Һәрберебезгә бу кирәк. Аллаһ субханаһу ва тааля китабында әйтте: وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَنْ طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ. İbrahim белән Исмәгыйль пәйгамбәрләргә әмер кылдык: таваф кылучылар ва игътикаф кылучылар һәм рукух сәҗдәдә булып намаз укучылар өчен минем өем Кәгъбәне сыннардан, батыл диннән, бидагать гамәлләрдән һәм нәҗисләрдән паклагыз, диде Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсенең 125-нче аятында. Бу аяттан күрәбез, Аллаһ Тәгалә вәл-акифина дип әйтте, игътикаф кылучылар, ягъни шушы Аллаһның йортында, мәчетендә үзләре калып гыйбадәт кылучылар. Һәм икенче аятта, 187-нче аятта, шул ук Бакара сүрәсенең Аллаһ Тәгалә әйтте: وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Мәчетләрдә игътикафта булган көннәрегездә хатыннарыгызга якынлык кылмагыз, диде Аллаһ Тәгалә. Һәм Айша радиллаһу анһадан тапшырыла, ул әйтте: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Пәйгамбәр sallallahu alayhi wa sallam Рамазан айының соңгы 10 көненә ирешсә, изарын кысып бәйләп куя иде, төннәрен йокламый, гыйбадәттә уздыра, гаиләсен уята иде. Икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Абдулла ибн Умардан тапшырыла, ул әйтте: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العاشر الأواخر من رمضان. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айының соңгы 10 көнендә игътикаф кыла иде. Бу Бухари һәм Муслим хадис-җинтыкларында килә. Шулай ук икенче бер хадистә Айша радиллаһу анһадан тапшырыла, шулай ук Айша анабыз, Аллаһ аннан разый булсын, әйтте: كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله ثم اعتكف أزواجه من بعده. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям вафат булганчы кадәр Рамазан айының соңгы 10 көнендә игътикаф кыла иде. Аннан соң аның хатыннары игътикаф кылалар иде. Һәм Бухари хадис-җинтыгында икенче бер хадис килә: وَلَمَّا كَانَ الْعَامُ الَّذِي قُبِضَ فِيهِ اعْتَكَفَ 20 يَوْمًا. Вафат булыр алдыннан Пәйгамбәрбез шул елны 20 көн игътикаф кылды. Кадр кичен эзләп, Аллаһның илчесе, аңа Аллаһның сәламе һәм салаватлары булсын, игътикаф кыла иде. Рамазанның беренче 10 көнендә, аннары уртасында, аннары Кадр киче Рамазан айының соңгы 10 көнендә икәнлеге беленгәч, ул Рамазан айының ахыргы 10 көннәрендә вафат булганча кадәр игътикаф кылуын дәвам итте. Һәм бер вакытны гына тормышында ул игътикаф кыла алмады.
ул ахыргы 10 көнендә игътикафка керә алмагач, Шәввалның беренче 10 көнендә шушы игътикафы өчен каза кылды, Шәввалның 10 көнендә игътикаф кылды. Шәригать буенча игътикаф кылу, мәчеттә булу Рамазан аенда гына түгел, башка вакытларда да мөмкин һәм ул сөннәт гамәл булып санала. Илля мәгәр берәр кеше назир итсә, мин игътикаф кылам дип үземә назир итсә, ул вакытта аңа игътикаф кылу ваҗиб була. Пәйгамбәрбез үзе игътикафка керде һәм үзенең сахабаларында игътикафка керергә үндәде һәм сахабалар аларның да күпме гаиләләре, балалары, эшләре булмасын, һәрбер эшләрен калдырып, гаиләләрен калдырып, Пәйгамбәрбез янына, аның мәчетенә, аның белән бергә игътикаф кылырга ашыктылар һәм игътикаф мәдрәсәсендә тәрбияләнделәр. Игътикафның нинди файдалары бар? Беренчедән, бу тормыш рәвешен яхшы якка үзгәртер өчен бер мөмкинчелек. Тормышны үзгәртергә, тормышка икенче яктан карарга, үзеңнең эшләреңә нәтиҗә бирергә. Икенчедән, аның төп максаты ул да булса, соңгы 10 төнендә, 10 кичәсендә Кадер киче бар. Шушы Кадер киченә ирешергә, шушы Кадер кичендә гыйбадәттә булырга һәм Аллаһның бик күп әҗр савапларына ирешергә. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ләйләтул Кадри хайру мин алфи шаһр." Кадер киче 1000 айга караганда да хәерлерәк диде. 1000 ай ул 83 елдан да күбрәк кеше гомере кадәр. Шушы 1000 айдан да хәерлерәк дип Аллаһ Тәгалә әйтте бер кичәне. Ул соңгы 10 кичәдә. Һәм әгәр дә кеше шушы һәр 10 кичәдә игътикафта булса, ул һичшиксез Кадер киченә ирешәчәк һәм инде Аллаһның бик күп әҗренә ирешәчәк. Өченчедән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям игътикаф кылган вакытта Җабраил алейһиссәламгә күпме аңа Коръән ингән булса, шушы Коръәнне аңа тапшыра иде, укый иде. Соңгы игътикафында 20 көн игътикаф кылган вакытта ул Коръәнне 2 мәртәбә Җабраил фәрештәгә укып чыга. Һәм тагын бер файдасы, мөхтәрәм газиздин кардәшләрем, ул да булса игътикаф кылганда кеше һәр даим мәчеттә була, урамнарда йөрми, гаиләсендә булмый һәм ул гөнаһ кылулардан бик нык саклана. Шәһвәтләрдән, аның күзләре, колаклары һәм башка агзалары гөнаһ кылудан сакланган була һәм аның уразасы камил булсын өчен, уразасы бузылмас өчен игътикаф кылу бик файдалы. Һәм кешеләр яныннан арыныр өчен, кешеләр арасыннан китер өчен, үзең генә ялгыз калып, үзең генә булсын өчен аның максаты, уразаның, игътикафның максаты шул. Һәрберебез, мөхтәрәм газиздин кардәшләрем, һәрберебезнең ниндидер мәшәкатьләре бар, ниндидер проблемалары бар өендә, эшендә. Әмма ничек кенә булмасын, һәрберебез без тырышырга тиеш. Ял алырга булсын, 1 көн булсын, 2 көн, 3 көн, 5, 7, кем күпме булдыра ала, игътикафка керергә ашыксын. Игътикафка керик җәмәгать. Әллә безнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә караганда эшләребез күбрәкме? Калдырык дөньяларыбызны, гаиләләребезне әзерләник. Чөнки бу әзерлек барыбер качанда булса, без үзебезнең эшләребезне, үзебезнең дөньяларыбызны, гаиләләребезне калдырып китәчәкбез. Һәрберебез качанда булса, Аллаһ Раббыбызга кайтачакбыз, үзебез генә калачакбыз. Менә бу игътикаф ул да булса, шушы ялгыз калып, Раббың каршына килергә әзерләнү мөмкинчелеге. Игътикаф кылганда сүндер телефоныңны, кит кешеләр яныннан, сөйләшмә алар белән, Раббың белән сөйләш. Билгеле бер вакытта гына, узак сөйләшмичә генә, гаиләңнең хәлен белер өчен шалтыратып ал да, сүндереп куй. Сине бер кеше дә күрми, син бер кем дә күрмә. Карама күп итеп як-якларыңа, бикләнгән кебек үзеңне ялгыз дип хис ит. Бик якын дустың булса да, аның белән күп сөйләшеп,
вакытыңны исраф итмә, игътикафыңның мәгънәсен бозма. Хаҗәт булса гына сөйләшергә мөмкин. Раббыңа сөйлә бөтен моң-зарларыңны, аннан сора. Дуга кыл, зикрләр әйт, тәүбә истигъфарны онытма. Коръән укы күп итеп. Бигрәк тә сәхәр вакытларында, иртәнге намаздан соң, кояш чыкканчы һәм икенде белән ахшам арасы бу вакытлар бик кадерле. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Вадкур исма раббика букрата ва асила." Раббыңны искә ал иртәләрен һәм кичләрен. "Васаббиху букрата ва асила ва табаттал илейхи табтила." Аллаһ Тәгалә иртә кичләрен Аллаһны искә алырга, тәсбихләр әйтергә, мактарга чакырды. Һәм мәчеткә керәсең икән, көне буе игътикаф булмаса да, барыбер мәчеткә кергәндә игътикаф нияте белән кер. Игътикаф нияте белән керик. Ул булсын 1 сәгать, ярты сәгать мәчеттә булсаң да, мәчеткә кергәндә игътикаф ниятләре белән керик. Һәм мөрәҗәгать итеп әйтәсем килә, бигрәк тә үзебезнең әбиләргә, җибәрегез үзегезнең бабайларыгызны. Инде ничә ел монда кыямнар уздырыла, ә безнең бабайларыбыз кыямнарда бик әз. Алар тизрәк кайталар, ашыгалар, өйләренә өйләргә кайтырга ашыгалар. Җибәрегез бабайларыгызны. 1 көн булсын, 2 көн булсын, 3 көн булсын, кыямда булса да калса, инде хәерле була. Нәрсә тоткарлый безне игътикаф кылудан? Иң беренчедән безне тоткарлый, ул да булса иман зәгыйфлеге. Дөньяга бик нык бәйләнү, дөнья ләззәтләреннән арыну авыр булганга күрә һәм дөньяга бик нык бәйләнгәнгә күрә без игътикаф кыла алмыйбыз. Һәм икенчедән безнең Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә мәхәббәтебезнең, ярату хисебезнең дәрәҗәсен күрсәтә. Пәйгамбәребез игътикаф кылган. Аның гаиләсе дә, аның сахабалары да аңа ияреп игътикаф кылган. Ә без нишләп Пәйгамбәребезгә иярмибез? Аллаһ Тәгалә әйтте бит: "Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Сезгә Аллаһның илчесендә бик күркәм үрнәк бар. Шуның өчен без Пәйгамбәребезгә ияргә тырышыйк. Аның кебек ул да игътикаф кылган, без дә игътикаф кылыйк. Кашан керергә игътикафка? Әгәр дә кеше 10 көн мәчеттә булым дип Пәйгамбәребезгә иярим дип игътикаф кылырга ниятли икән, ул инде иртәгә ахшамга кадәр керергә тиеш ният белән шушы игътикафка. Һәм Рамазан айы беткәнче, ул инде 4 июльнең 4-сенә ахшамнан соң чыга торган була. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Уважаемые братья, мы с вами говорим об иртикафе. И в первую очередь призываю себя и вас к богобоязненности, исследованию пути пророка Мухаммада саллаллаху алейхи ва саллям. Если мы намерились совершить иртикаф или вообще приходим в мечеть, мы должны соблюдать этикет, адаб мечети. Если мы приходим в мечеть со своим ребенком, со своими детьми, почему мы не говорим им, что мечеть – это дом Аллаха, здесь поклоняются Ему, здесь возвеличивают Его. О, сынок мой, о, дочь моя, не бегай, не кричи, не мешай молящимся, не мешай тем, кто совершает дуа. Почему мы такие слова не говорим своим детям? Наша мечеть, она является центральной мечетью, и сюда приходит очень много людей, обычных людей. Некоторые просто приходят посмотреть, некоторые приходят, чтобы дуа почитали, садака положить. И некоторые люди поднимаются наверх, смотрят молельный зал. И представьте, если во время иртикафа
вот у нас последние 10 дней, если здесь будет беспорядок, если будет у нас один брат может лежать в майке, в шортах, и это будет неприлично и некрасиво, и это оттолкнет обычного человека от религии ислам. Это не понравится ему. И поэтому я вот призываю всех, в первую очередь себя, соблюдать адаб, этикет мечети. Особенно если мы находимся здесь, в центральной мечети. Прошу вас, в первую очередь, смотреть на свое внешний вид, чтобы мы одевались соответствующе. Одежда должна быть красивой, опрятной и желательно, если мы поднимаемся на молельный зал, чтобы у нас на ногах были носки. А также прошу вас, если мы берем книги из этих полок, то они не должны валяться везде по подоконникам, по разным местам. Если мы взяли откуда-то, должны туда положить. Должен быть порядок, тертиб. И во время иртикафа, последние 10 дней, призываю вас, а также себя, повнимательнее относиться друг к другу. Никто за нами не должен ухаживать. Сахабы, радиаллаху анхум, они сами ухаживали сами за собой. Они также ухаживали за пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи ва саллям. И никто за нас не должен что-то готовить, за нами убираться. Пусть наши уборщицы немного отдохнут, хотя бы в эти последние 10 дней. Давайте сами будем пылесосить, сами будем убираться, вытирать пыль, сами будем мыть в тахаратной, убираться. Зачем? Кто-то должен за нами ухаживать. Кто-то стоит на кияме и ждет, после кияма будет сухур, думает, кто-то ему должен приготовить. Никто не должен ему готовить, по идее. Даже если он платит сколько-то определенную сумму, там 100 рублей, допустим, и думает, за это ему должны кто-то готовить. Все хотят стоять на кияме, хотят поймать вот этот лейлятуль кадр, потому что это лучше, чем 1000 ночей в это время поклонения. Но мы должны друг за другом смотреть, друг за другом ухаживать. Если кто-то накрывает, то есть составить дежурство, план, график, и друг за другом мы должны смотреть, накрывать стол, убирать за собой. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ман кана фи хаджати ахихи, кана Аллаху фи хаджатихи». Тому, кто поможет своему брату в нужде его, Аллах поможет в его собственной нужде. Поэтому, уважаемые братья, жамағат, үзебез кайгыртыйк, җыештыручы апаларның ифтар, сәхәр хәзерләүче кардәшләребезнең эшен җиңеләйтик, аларга булышыйк, бер-беребез артыннан карыйк, дежурстволар билгелик. Быел иртикаф өчен җаваплы мин булам. Кем иртикафка керәсе килсә, инде миңа килсен, мин янга инде сөйләшербез. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى وأكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.